Республикада узган елгы эш нәтиҗәләренә йомгак ясау дәвам итә. Цифрлы трансформация, экология һәм табигый байлыклар министрлыгының йомгаклау коллегиясе. Көнүзәк темалар турында тулырак парламент хәбәрләрендә сүзне коллегам Алия Галиуллинага бирәм. Узган атнаның төп вакыйгасы Татарстанның беренче президенты, республиканың дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәрип улы Шәймиевның 85 яшьлек юбилеен билгеләп үтү булды. Аны ил җитәкчеләре, халыкара сәясәтчеләр, шулай ук меңләгән гади кешеләр котлады. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов үзенең котлавында булай дип билгеләп үтте. Сезнең уңышның нигезе сәяси ихтыяр, җитәкче таланты, фикердәшләр командасын бер тирәгә туплау. Шунысы куанычлы, сез республиканың иҗтимагый сәяси тормышында актив катнашуыгызны дәвам итәсез. Шул ук вакытта ачык һәм ярдәмчел кеше булып каласыз. Татарстанның беренче президенты юбилей алдыннан Республика Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин Минтимер Шәймиев белән эшләгән елларын искә төшерде, түгәрәк дата белән котлады. Татарстан җире шундый. Аның ул вакытта үзгәртеп кору вакытында килгән президентта да шундый булды. Минтимер Шәрип улы Шәймиев. Әле бүген дә ул һаман эштә. Менә әйтик, татар телен полилингваль мәктәпләрне төзү буенча бүгенге президент Рустам Нургали улы Миңнеханов белән бик тату аңлашып, бик рәхмәт аңарга менә бу бурычларны бергәләп эшләгәч, алар дөньяга ашалар. Минтимер Шәрипович, исәнлек, саулык сезгә, сәламәтлек, аның 85-е дә үтәр. 90-ы да җитәр, 100-е дә җитсен, бергәләп, менә шулай сезнең җыелган акыл фикерләрегезне бергәләп киңәшләшеп эшләгәндә республиканың уңышлары алда күзгә күренеп тора. Туган көнегез белән. Бу безнең тарихыбыз, бу чыннан да республикабызның әйтелгән соңгы еллардагы зур казанышы. Минтимер Шәрипович турында күп әйберләр сөйләп була. Аның турында әгәр дә инде объективный сөйләү өчен мин әйтер идем, аның кебек мудрый булырга кирәк, аның кебек акыллы булырга кирәк. Чыннан да без Минтимер Шәриповичның күп кенә эшләгән эшләрен, күп кенә кылган гамәлләрен аны әйтеп бетерә алмыйбыз. Бу әйтер идем, киләчәктә әле тарихта ниндидер форматларда яктырылыр. Менә мин инде рәхмәт әйтәсем килә менә шушы фотовыставканы оештырган кешеләргә. Бер сүзсез киләчәктә дә безгә менә бигрәк тә киләсе буынга бүгенге эшләгән эшләребезне, бүгенге кылган гамәлләребезне җиткезергә кирәк була. Инде бу безнең сезнең белән барыбызның да уртак эше. Республикада узган елгы эш нәтиҗәләренә йомгак ясау дәвам итә. Цифрлы трансформация, елга күл ярларын ныгыту, полигоннарны рекультивациялауны тәмамлау. Шушы һәм башка көнүзәк темалар экология һәм табигый байлыклар министрлыгының йомгаклау коллегиясендә яңгырады. Анда Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин да катнашты. Узган елны Балтач майсет комбинаты табигатькә зур зыян салган, предприятие чистартылмаган суны җирле елгага агызган. Экологлар фикеренчә, килгән зыян 6 миллион сумнан да ким түгел. Хәзер эш Татарстан тикшерү комитетында карала. Экология министрлыгы коллегиясендә шушы һәм башка закон бозу очраклары турында сүз барды. Халыкны сыйфатлы эчә торган су белән тәэмин итү элеккечә үк якын арадагы төп бурычларның берсе. Өстәвенә республиканың төче җир асты суларының шактый запаслары бар. Проделана огромная работа по сокращению доли загрязненных сточных вод, отводимых в нашу главную водную артерию, улучшение качества воды, в том числе и питьевой, и в целом экологии русла на территории республики. Надо думать о вопросах экологии, жизнесбережения работников и людей. И я думаю, мы посвятим эту работу 22-го наступившего года этим задачам. Фәрит Мөхәммәтшин министрлык алдына бурычлар куйды. Экологик законнарның үтәлешенә аерым игътибар бирергә кушты. Күзәтчелек органнары белән берлектә барлык закон бозуларга да вакытында чик куелырга тиеш. Есть направления, куда мы должны более внимания уделить, как вот Фәрит нам поручил, и по качеству атмосферного воздуха, это и по водным объектам, ну и, конечно же, недропользование, то есть на чем у нас сегодня заниматься, ну и, конечно, есть злостные нарушители, которые, как уже было сказано, сегодня возбуждено 22 уголовных дела. Это и незаконная добыча общераспространенных полезных ископаемых, это незаконное размещение отходов, это промышленные отходы.
Татарстан экология ил күләм проектында актив катнаша. Экология министры Александр Шадриков сүзләренә караганда, әйләнә-тирә мөхитне саклауда Чиста ил федераль проекты иделне чистарту һәм урманнарны сауыктыруга сизелерлек ярдәм иткән. Быел Самосырова полигоны рекультивацияләүне төгәлләргә, Кама тамагындагы ярларны ныгытырга, суднолар керү өчен Болгар янында култыкны тирәнәйтергә кирәк булачак. Быел экологик тармакны цифрлы трансформациялау төбәкнең экология куркынычсызлыгын тәэмин итәчәк дип ассызыклады министр. Парламент хәбәрләре турында кыскача шулар иде.